Тапшырыны алга таба дәвам итеп экраннар алдына Новоспасская эшчеләр поселогында яшәп килүче Батыр ир-ат Рәхмәтуллов Айрат Абдулбариевичны чакырып алабыз. Бүген 6 сентябрь көнне ул үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Галия Адылхановна, кызлары Азалия һәм Лиана, яңа Зимницадан кайнанасы София Тагировна, кайнатасы Адылхан Нәҗибович, Иске Кулаткадан Шурина Иршат, тормыш иптәше Лилия, балалары Алисә һәм Алихан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан кешем минем, 35 ел элек, табигатьнең иң гүзәл почмагында урнашкан Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумында белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгечне армия сафларына алалар. Намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтып, 2011 елдан алып ул инде Новоспасскаяда гомер сөрә. Гомер юлымда мин мәңгелек мәхәббәтемне очратып, 2012 елда гаиләбезне кырып җибәрдек. Бер артлы безне шатландырып 2 татлы балабыз тудылар. Авыл җирен сөйгән кеше буларак, Айратым үзен җирдән башка, авыл хуҗалыгыннан башка бер генә минутта күз алдына китерә алмый. Шуңа да 2011 елдан алып, инде 11 ел буена ул тракторист-машинист, комбайнер буларак җаваплыгы шикләнелгән агродело оешмасында хезмәт сөрә. Кадерлем, минем бергә үткән ни бар көннәребездә хәтердә. Тормыш юлында сине очратуыма мин иксез-чиксез бәхетле. 2 гүзәл чәчкәбез, берсеннән-берсе матуррак булган 2 кызыбыз, тормышыбыз бизәкләре бар. Алар әтиләре диеп җаннарын бирергә хәзер торалар. Сөеклем, тормыш башлаганда сер түгел, авырлыклар да очраттык. Ләкин икәү бергә гел булу сәбәпле без аларны әкренләп җиңә килдек. Бүгенге көндә үз фатирыбызда, тату гаиләдә, җылы ояда гомер кичерәбез. Гаиләм дип сине көне-төне җиң сызганып эшлисең. Без тырышлыгыңның кадерен беләбез, акыллым. Синең һәрбер эшләгән вакытың безне нык сагынырга мәҗбүр итә. Дус туганнар да сиңа гел сокланып карый, чөнки синең хәлеңнән килмәгән эшең дә юк бит. Бер сүз белән әйткәндә, син чын мәгънәсендә олы хәрефтән ир-ат. Туган көнеңдә сиңа ниләр телиек икәнсең? Әлбәттә, иң мөһиме җаныңның тыныч булуын, саулыгыңның нык булуын, балаларның бәхетенә күмелеп яшәвеңне телибез. Мин сине беренче кавышкан көннәрдәгечә генә дә түгел, ә меңләтә артаграк яратам, сөеклем. Чөнки бергә яшәгән дәвердә мин аеруча сине хөрмәт итәргә тотындым. Туган көнең җаным котлы булсын. Ярат, яратыл һәм яратуның ләззәтен татып яшә. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт теләп ала минем бәгерне. Ялгышулар үткәннәрдә калган. Бүгенге без бигрәк кадерле. Айратым белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсә идек гомерне. Олы йөрәкле син, синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тарсукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Син булганда бер хәзинә кебек, ышанычлы тоям үземне. Адымым да матуррак кебек, курыкмыйча әйтәм сүзеңне. Гаиләбезнең ныклы терәге син, эшен дип таянып йөрисең. Кайчак хәтта күбрәк тырышасың, үзеңне бер саклый белмисең. Туган көнең синең котлы булсын. Телим сиңа изге теләкләр, шатлыкта да, борчу килгәндә дә бергә типсен йөрәкләр. Хөрмәтле киявебез, без дә тормыш иптәшеңнең сүзләрен дәвам итеп, сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Балабыз бәхетле булу сәбәпле без дә бәхетле. Алда да шушылай бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, балаларыгыз өчен тырышып яшәгез. Эшләрегез гел уң булсын. Бәлахаза, кайгы-хәсрәт сезнең өегезне читләтеп узсын. Авыр вакытларыгызда сезгә ярдәм итә алырлык без барын онытмый яшәгез. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп яшәвеңне телибез. Кадерле Айрат Абдулбариевич, яраткан хатыныгыз Галия матур теләкләре белән бер рәттән музыкаль күчтәнәч тә юлларга булды. Кабул итеп алыгыз, туган көнегез котлы булсын.
Теңсіз бизегесин, ышанычлы, ныклы дерегим. Син булганыга күрә янәшәмдә, тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Бармы тагын берәү синең кебек, минем өчен янып көюче, шатлык кайгыларын уртак итеп, ихлас күңел белән сөюче. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас минем беркемдән. Саклый белгәнгәме, шулук хисләр миндә сакланган. Ярый әле сине миңа кадәр җирдә бер